Промпеш? Гыйракның төньягындагы Киркук вилаятындагы көрд көчләре, аларны Пешмерга гаскәрләре дип тә атыйлар, Ислам дәүләте сугышчыларына каршы чараларны дәвам итә. Көрд хәрбиләре 30 сентябрь көнне Дакук шәһәре янындагы авылларны үз контроленә алган. Һөҗүмдә аларга АКШ хәрби һава көчләре ярдәм иткән. Бу хәбәрләрне бәйсез чыганаклардан раслап булмады. البارحة بالليل الساعة بالوحدة بالليل قصف مدرسة. Шул ук көнне Гыйракның көнбатышындагы Анбар вилаятында Фаллужа каласында яшәүчеләр Ислам дәүләте сугышчыларына каршы һава һөҗүмнәре дәвам итә дип белдерде. Гыйрак көчләре белән алып барылган бу сугышта алар гади кешеләрнең өйләре, кәсепләре һәм мәктәпләренең дә җимерелгәненә зарланды. دمر المدارس دمر المستشفيات. Төньяк көнбатыш Пакистанда мәктәп янында бомба шартлап, бер укытучы ханым һәлак булды, 2 кыз бала яраланды. Полиция һәм үтеп баручылар сүзләренә караганда, гранатаны мәктәпкә 2 кеше аткан. Тирә-яктагы тагын 2 мәктәпкә күптән түгел шартлаткычлар атылды. Һөҗүмне оештыручы сугышчылар кыз балаларның белем алуына каршы. Таҗикстан башкаласы Душанбеда балалар йорты рәсмиләре Русиядә таҗик аналарыннан туган 4 баланы кабул итүләрен раслады. Русиядә эшләүче аналар сабыйларыннан баш тарткан. Узган атнада Мәскәүдән кайтарылган бәбиләр рәсми теркәлүгә кадәр уллыкка, кызлыкка бирелә алмый. Русиядә ким дигәндә 1 миллион таҗик эшли, соңгы вакытларда алар арасында балаларыннан баш тарткан ата-аналар саны артты. Әрмәнстан башкаласы Ереванда хатын-кызларга каршы гаиләдә көч куллануга җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итәр өчен урам җыены оештырылды. Хатын-кызлар тотып чыккан шигырьдә безнең хөрмәткә хокукыбыз бар, кыйналуга түгел дип язылган иде. Чараны оештыручылар сүзләренә караганда, быел Әрмәнстанда ирләре яки ир туганнары кыйнап 9 хатын-кыз үлгән. Активистлар хөкүмәтне бу җинаятьне кылучыларга карата җәзаны кырыслатырга чакырды.